Хаумағыз, Башқұртстан юлдаш телевидениесінде юл патрулі тапшыруын қарайғыз. Бүгінгі сағарылышта. Башқұртстанда қатын бір юлы 2 автомобиль тәгәрмәсі астына әлігі. Ел башынан 2000 ярым водитель ашығыз ярдам көрсәтушілер ішіне қамасаулағандары үшін штраф түрәуге тарттырыла. Үфіле молочная страна Хүтлі ил фестивалі ұлғару күндерінде автотранспорт харекатты сикленесек. Ошағын башқалар тұрғанда хәдір уқ қарай алағыз. Башқұртстанда бір қатын бір юлы 2 автомобиль тәгәрмәсі астына әлігі. Юл фажығығы 16 август түнінде Салауат районында тіркелі. Республика дәулет автоинспекциясы мәгълүматтары бойынша Крапачева Мәсәғут әсет юлының 17 километрында Салауат қаласының 31 яшьлек яшәүсеһе Hyundai Santa Fe автомобиль рөлі артында Ырымбур өлкәһендә яшәүсеһе 46 яшьлек қатынды тапата. Якынса мәгълүмат бойынша Яуле автомобиль юлында тұрған булган. Бынан һуң қатын юлдаш барган Дәүләкән қаласының 42 яшьлек водитель идаралыгындагы Freightliner авыр йөк машинаһы тәгәрмәсе астына эләгә. Яуле тапалы һөҗүмтәһендә алынган яракаттардан вакыйга урынында ян бирә. Тикшерү эшләре башланды. 14 август төнендә Белорет қаласының Блюхер районында яшәүче 38 яшьлек қатын Dell Nexia автомобилендә якынса мәгълүматлар буенча автозаправкалау станциясыннан сыгып барганда BMW 125 автомобиленә юл бирмәенсә уның менән бәрелешә. Һөҗүмтәләр BMW автомобилендә ялкын сыгып яна башлай. Аварияла Dell водителе вакыйга урынында һәлак була. Уның пассажирлары 23 яшьлек тормыш иптәше, 12 яшьтәге кызлары яракаттар менән дәваханага озатылалар. Шулай ук BMW-ның пассажиры булган 17 яшьлек кыз зыян күрә. Тикшерү эшләре алып барыла. 13 август көне Стәрлетамак районында Стәрлетамак Салават юлының 27 километрында капма каршы хәрәкәт иткән Стәрлетамактан 33 яшьлек водитель идаралыгындагы 14 модель Lada автомобиле менән руль артында Ханты-Манси автоном округыннан булган 37 яшьлек водительдән Datsun Ondo автомобильләре бәрелешә. Авария һөҗүмтәһендә Datsun Ondo пассажиры булган водительдән 30 яшьлек катыны вакыйга урынында ян бирә. Уларның 4 яшьлек улдары дәваханага озатыла. Юл фаҗигаһендә шулай ук 2 водитель дә зыян күрә. Башкортстанның Көйргәле районында Акхара авылы янында 17 августта зур юл фаҗигаһы теркәлә. Региональ дәүләт автоинспекциясының пресса хезмәте yetkерүенчә, Өфө-Ырымбур трассасының 264 километрында Ырымбурдан Өфө ягына юлланганда юлдаш барган Opel Mokka менән Nissan Sentra автомобильләре бәрелешә. 2 автомобильдә кюветка усып механик имерләүләр ала. Юл фаҗигаһендә Opel менән идара иткән 30 яшьлек катын зыян күрә. Ул күптән яракаттары һәм һөяк һынуулары ала. Уның 6 яшьлек кызы имгәнү һәм хәзерләүләр менән котыла. Бәләкәй пассажир кызыкайды уның махсус балалар өчен ултыргыста булуы коткарган. Уларды ашыгыс ярдәм күрсәтү машинаһында дәваханага алып китәләр. Иномарканың тагы бер пассажиры 31 яшьлек ир каты зыян күрмәй. Nissan автомобилендә зыян күрүчеләр бөтенләй юк. Шул ук төндә тагы бер юл фаҗигаһы була. Өфө-Ырымбур трассаһының 93 километрында сәгать көндезге 3 яртылар тирәһендә Volkswagen Polo һәм Lada Largus автомобильләре бәрелешә. Иномарка бәрелү көснән кюветка төшеп китә. Бәхеткә каршы аварияла зур зыян күрүчеләр юк. Мы ехали на Lada Largus, едем по левой полосе, после чего мы завершаем маневр, обгон, обгоняли машину по левой стороне и завершаем маневр, хотели перестроиться на правый, и тут машина Volkswagen Polo обгоняет нас по правой, его заносит и он ударяется в бордюр, после чего летит все осколки, все двигатель, там все на нашу машину, и он улетает в кювету. Башкортстанда ел башынан 2000 ярым водительгә ашыгыс ярдәм күрсәтүчеләр эшенә камасаулагандар өчен штраф түләүгә тарттырыла. Әмма хәзер ошондай кагыйдә булуы өчен ысын срок та алырга мөмкин. Җинаятьчелек кодексында яңа статья барлыкка килде. Медиктар эшенә ничек булса да камасаулаган өчен 2 елдан 4 елга тиклем рәшәткә артына эләгергә була. Шулай ук 6 августтан башлап ашыгыс ярдәм машинаһына юл бирмәгән водительләр өчен каза җитдиләштерелде. Бундай кагыйдә булуы өчен штраф күләме 10 арттырылды. Bundan тыш пациент хәле насырланһа 5000 тиклем штраф түләргә туры киләсәк. Автоһәвәскәрләр үз сиратында ашыгыс ярдәм күрсәтүче водительләргә махсус сигналларын тукандырырга унытмаска хорай. За непредоставление преимущества в движении спецтранспорту со включенным проблесковым маячком и звуковым сигналом теперь влечет наложением административного штрафа в размере от 3000 до 5000 рублей и лишение права управления транспортным средством на срок от 3 месяцев до 1 года.
За 7 месяцев текущего года сотрудниками Госавтоинспекции Республики пресечено более 2500 нарушений по данной статье. Республиканың баш қалаһында Өфө Шақша юлы 16 августтан алып 23 августка тиклем ябыласак. Өфө хакимиятында әйтүләренчә 5,2 км озынлыктагы юл өлешендә яңа асфальт салынасак. Автотранспорт хәрәкәтен сикләү юлдың автомобильләр хәрәкәт иткән барлык киңлегендә қалага инеү ягында буласак. Итегезгә төшерәбез, юлдың бұл өлешендә эшләр 2017 елда башлангайны. Быел сентябрь айында тамамланасак. Юлды төзекләндерү барышында юл өстен фрезеровкалау, юл ситен тәртипкә килтерү, Вологодское урамында путепровод ремонтлау, ямгыр һавын еүсе рәшәткәле суын люктар кую кебек эшләр башкарылды. Юлдың асфальтлы бетонлы өстен һалу көнбайыш илләрендә актив кулланылган суперпейв технологияһы буенча эшләнә. Өфөлә яшәүчеләр һәм кунаклар бындай вакытлы кыенлыктарда аңларга сакырыла. Һәм альтернатив юллар менән шулай ук элекке Өфө Шакша юлы менән куллануы тәкъдим ителә. Өфөлә Молочная страна фестивале көндәрендә автотранспорт хәрәкәтен сикләү булдырыла. Республиканың авыл хуҗалыгы министрлыгында узгарылган пресс-конференция вакытында фестивальдә оештыручылар Торатау конгресс холлы һәм Зәки Вәлиди урамының Гафури урамынан алып Аксаков урамына тиклемгә өлеше 22 августның иртәнге сәгать 10-дан 25 августның киске сәгать 8-гә тиклем ябык буласагын әйттеләр. Был байрамда эшләйсә корылмаларның килтерелүе һәм куелуы менән бәйле. Ел һайын узгарылган Молочная страна фестивале Өфөлә 24 август көне буласак. Фестивальдың девизы «Хөт өс позитив бул». Былтыр фестиваль 50 меңдән артык кешене ялып иткәйне. Шулай ук эш программаһы каралган. Фестиваль сигендә элекке елдагы кебек деловой завтрак буласак. Быел беренчегә Киров өлкәһе, Удмуртия республика һәм Башкортстан аша үткән Дорогу Молоко дигән 7нче автопробег катнашучылары буласак. Уның составында республикала эшләү мөмкинлекләрен күрә алган иң зур инвесторлар. Улар Стәрлетамак һәм Бәләбәй һөт комбинаттарына, мегафермаларга барасак дип уйланыла. Мы начнем вообще этот автопробег с северных наших частей России, это с Кировской области, потом Удмуртия, а потом к нам в Башкирию заедем, проезжая все наши крупные предприятия, начнем с Белебейского молочного комбината, Стерлитамакский молочный комбинат, а потом приедем на молочный фестиваль 24 числа в Уфу. Башкортостанда олы яшьтәге пациентларны дәваханага yetkерүче 12 махсус автобус алына. Автомобильләр демография милли проекты сигендә хәтеп алынды. Был максатка федераль бюджеттан 34 миллиондан артык сум акча бүленгән. Зачастую в отдаленных деревнях, где отсутствует транспортное сообщение с центральной районной больницей, иногда даже до ФАПа, просто проблема доехать. Поэтому вот эти машины, они предназначены для этого. Мы будем обслуживать Ермекеевский, Туймазинский и Бишбулявский районы, поэтому площадь обширная, и я думаю, что мы всех охватим, постараемся, потому что это будет работа совместно и социальная служба, и медицинская служба. Вместе в одной бригаде будут работать каждый по своему направлению. ОСАГО хакы бик мөһим һорау. Шул ук вакытта ул аңлашылмай да. Полис хакына туранан-тура бонус-малус коэффициенты йогынты яһай. Уның нимә икәнен ОСАГО 24 вәкиле аңлата. Страховщики зачастую употребляют термин «класс страхователя». Если вы страхуетесь впервые, то ваш класс равен 3, а сам КБМ – единице. Далее за каждый безаварийный год вождения вы получаете по 5% скидки. То есть на второй год страхования ваш КБМ становится равен 0,95, а на третий – 0,9 и так далее. Максимальный порог – скидка 50% на ОСАГО, КБМ – 0,5. Чтобы достичь такого результата, необходимо на протяжении 10 лет не становиться виновником ДТП. Накопленную годами скидку можно запросто потерять, если в течение очередного страхового периода стать виновником ДТП. Кала ситендәге һәм урман паркындагы сүпсар күптән инде береһендә аптыратмай. Торлак йорттар янындагы сүплекләрнең барлыкка килүе кала тазалыгына битарафһыз булу һөдемтәһе. Йорт ихатаһы аша үткән автомобилистлар төзелеш калдыктарын һәм башка сүпте торлак йорт каршыһында ташлап китүне гадәт итеп алган. Зорги урамының 21, 23 кәсер 1 һәм 25 йорттар ихаталарында урман паркы ерен ештерүдә 70-тән ашык Өфөлә яшәүче катнашты. Бұл сарага Башкорт сауда ассоциацияһы, Чистая Уфа коммерция оешманың ирекмәндәре һәм юл патруле командаһы кушылды. Субботникка Өфөнең вице-мэры Салават Сәхә улы Хөсәйнов та килеп, бында эште хуп күреп, үзенең ярдәм итәргә әзерлеген күрһәтте. Ештерү һөдемтәһендә дөйем 33 кубометр калдыктары йылды. Хепертке бирсәткә су өсөн токсайлар менән корыланып, каллы яшәүчеләр элек өем-өем су яткан урман паркы ерен тазартып куйдылар.
Мы сегодня убираем лес. Это наша площадка, в которой мы убираем много лет. И она бесконечно загрязняется. Это зорги, это тропа здоровья. И мусора на самом деле очень много. И мы пришли сюда для того, чтобы очистить свой лес, чтобы было чисто, чтобы было где гулять нашим жителям, чтобы играли дети, дышали чистым воздухом. Күн һайын юлларда игътибарга лайыклы бик күп хәл вакыйгалар була. Шулардан күбеһе видео теркәү корылмалары объективтарына эләгә. Бер кадр менән рубрикаһында Башкортстан Республикаһы юлдарындагы мажаралы, кызыклы, шул ук вакытта кызганыч вакыйгаларды тупландык. Әллә күпме ишеткәнсе бер тапкыр күрү итә. Кыска юл гелгенә иң тиз юл тигәндә аңлатмай. Бына безнең герой да парковкага турага илә, светофорда онытып. Һөдемтәлә күрше машинага килеп төкелә. Был видео Өфөлә СССРның 50 еллыгы урамы һәм Октябрь проспекты сатында юл хәрәкәтенең ике катнашучысы юлды бүлешә алмай. Әйтерһеңдә буларга светофор нимәгә? Аңлашылмай. Яхшы тормоздар бик мөһим. Тик артыгыздан килгән мотоциклист өсөн генә түгел. Уның я тормоздары насар, я үзе игътибарһыз. Дистанция турында онытмагыз. Руль артында булганда һаваларда осып йөрмәгез. Баш Автотрейд на крыше Аркады. Выкуп авто, трейд-ин, кредитование и страховка на месте. От нас сложно уйти пешком. Мы продаем проверенные временем авто. Звоните 8 937 343 41 82. Думаете, что подарить автолюбителю? Отличное решение — подарочная карта «Лукойл». Ею можно оплатить топливо, товары мини-маркета и кафе на АЗС «Лукойл». Позвольте владельцу подарочной карты самостоятельно выбрать подарок. ОСАГО-24. Полис со скидкой до 50%. Бесплатная доставка. Ищите нас в Дубльгиз и по телефону в Уфе 266 46 24. Туры по всей России и миру. Турагентство «Отдых и лечение». Город Уфа. Улица 50 лет октября, дом 16. Телефон 273 44 10. Набираем в команду молодых и активных. Начни зарабатывать достойно с Мегаполис недвижимость. Звони 8 937 341 04 77. Уфа, Верхняя торговая площадь 4, офис 901. Приглашаем на международный форум-выставку «Транспорт Урала». Экспозиция коммерческого транспорта, спецтехники, деловая программа для профессионалов дорожно-транспортной отрасли. 24-27 сентября в ВДНХ «Экспо». Автошкола «Автокурс». Обучение на все категории. Город Уфа, проспект Октября 132/3, поселок Чесноков, улица Школьная 2/2. Телефон 293 46 06. Наружка и коврики всего 200 рублей. Пит-стоп Уфа, Кирова 128/1. Үзегезнең видео язмаларыгызды бәйләнеш сәселтәрендәге безнең төркемгә я булма 8-927 350 63 94 WhatsApp хандарына ебәрегез. Һез юл патруле Өфе программаһын караныгыз. Юлдарыгыз уңышлы булган. Һау булыгыз.